Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Студиядә сезне мин, Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Бүгенге чыгарылышыбызның иҗат төркеме белән бергә күтәренке кәеф, һәр эшегездә уңыш юлдаш булсын дигән теләктә калабыз. Аның репертуарында төрле катлам тамашачы өчен җырлар бар. Алар арасында үзе иҗат иткәннәре дә. Туган ягы Башкортстанда музыкаль бәйгеләрдә күп тапкырлар Гран-при иясе булса да, иҗади тормышын Татарстан белән бәйләгән. Сирәк лирик тенор тавышлы җырчы Алмаз Хөсәенов бүген студиябезнең кунагы. Алмаз, хәерле көн, исәнмесез! Хәерле көннәр, исәнмесез барыгызга да. Сезне менә кечкенә чактан ук дәү әтиегез җырчы булар дип юраган, чөнки аңа сезнең җырлавыгыз түгел әле ул вакытта, елавыгыз бик ошаган икән. Әйе, бәләкәй чакта ул мине машина өстенә утыртып, теге минем җылавымны тыңлый иде. Анда шул вакытта минем теге мой внук дип әйтәйем, минем, минем балам җырчы булачак дип әйтте инде. Ә үзегез кайчан карар кылдыгыз менә җырчы һөнәрен сайларга? Мин ук, ничек әйтергә, җырчы булам дип уйламадым бер, бер, беркайчан да. Чөнки ул һөнәр дип тә уйламадым мин аны. Строитель булам дип шөгыльләндем инде теге шул яктан карап. Бер, тугызынчы классны тәмамлаганда мин беренче курска кердем. Шунда миңа педагог романс Гори, гори, моя звезданы җырлап күрсәтте дә, мин күңелемә нык ятты теге, и мин җырчы булам дип үземә куйдым инде. Шул. Беренче курска кая кердегез укырга? Үземнең шәһәрдә Сибай колледжына шунда кердем, шунда тәмамладым. Ага, бу музыка буенча Әйе, әйе, колледж искусства, әйе, вокал бүлегендә укыдым. Шул вакытта гына җырчы булам дип үзегезгә? Әйе, шул вакытта гына, 16 яшьтә. Ә аңа кадәр мин күп конкурсларда җырлап йөридем, бөтен конкурсларда беренче урыннар алдым. Ә җырчы булам дип шөгыльләнмәдем. Уйламадыгыз? Ә, уйламадым да, хәт минем талант булгандыр дип уйлыйм инде. Запислар да калмаган минем бәләкәй чакта җырлаганым. Җырлаганыгыз, Да, шул и бик үкенеч запислар булмаганы. Әйе. Ә менә Казанга килүегез ничек булды? Без инде беләбез, әйе, Башкортстанда күп кенә кеше туа, җырчы һөнәрен сайлый, ә ни өчендер Казанга киләләр. Менә сезне ни сәбәпләр бирегә китерде? Ничек әйтергә, мин карьераны монда башладым бит. И җырлавымны да монда башладым. Чөнки мин Сибайда ике курс укып, миңа бөтен педагог нәрсә биргән җитте, һәм инде мин бөтен аның, ничек әйтим, сыйфатын, всю педагогику его взял, дип әйтергә була. И миңа уже җитми башлады теге Үсер өчен яңа үсеш булмады инде. Мин Джон Ахметович Мусинга күчергә булдым. Ул Актанышка күчеп китте, шуңа мин дә, әйдә миңа кил дип әйтте инде. Актанышка мин икенче курста э, күчеп киттем һәм инде бер ай үткәннән Әлфия Авзалова конкурсында беренче урын алдым, Татар моңында 14 елда беренче урын алдым һәм мине госансамбльгә Агыйделгә алдылар инде солист, Эшкә. солист булып. Әйе, бик яшь булгансыз ул вакытта, шулай бит, 18 яшь. Әйе, бик яшь һәм инде нык э, Тавышка да зыян булды инде. Мин бер ел гына түздем һәм армиягә киттем. Әйе, менә бу армиягә китү бигрәк тә кызык булган. Димәк, күп кенә егетләр бит армиядән качып йөриләр. Ә сез үз теләгегез белән китеп баргансыз. Менә бу э, тормыш мәктәбе сезгә менә нинди тәҗрибә бирде? Үкенмисезме киткәнгә? Юк, беркайчан да үкенеч булмады, чөнки бик выносливость алдым үземә. Теге анда бит инде мин җырлыйм да дип әйтмәдем. Әйе, әйе. Мин ПВО, зенитно-ракетные войска, шунда хезмәт иттем. Һәм анда безнең учениелар, тегеләй-болай, бөтен әйберләр күп булды инде, и миңа бик ошады ул. Һәм инде калган дүрт ай мин, ну, анда уже теге, ничек әйтергә, әзрәк ялкып киттем инде, ялкытты инде ул. Уже военный учениедән кайттык һәм бер нәрсә дә казармада эшләми яттык инде. Шул мин әйтәм, товарищ полковник, мин җырладым, анда солист булдым, я говорю, әйдәгез бер нәрсә эшлик, концертлар әзрәк. Мин теге дүрт ай инде әзрәк концертларга йөреп алдым. Әзрәк үземне теге ничек әйтергә, хәер кайтам бит инде уже дембель дигән сүз. Шуңа әзрәк үземнең өстемнән үзем эшләп и колледжга уже кайтуга әзерләнә башлагансыз инде. Тавышларыгызны көйли башлагансыз. Әйе, тавыш инде хөр, теге уже бөтен нык булып чыга. Әйе, нык булып чыга, өске ноталар теге җайлы гына алына, бик рәхәт. Менә бу нотлар, өске нотлар җайлы гына алына дигәннән, сезнең бит искиткеч диапазон, менә бу октавалар, име, сез түбәннән алып югарыга хәле җырлый аласыз. Сез аны үзегез тикшермәгәнсез дә бугай, име? Ну, октаваларның киңлекләрен, озынлыкларын күпме алганын. Мин аны яратмыйм да, чөнки мин үземнең теге тавышым белән җырлыйм. И теге кайбер кешеләр әйтәләр инде, син фальцет белән җырлыйсың диләр. Мин моны теге һәм инде мине чагыштыралар Димаш белән. Әйе, әйе. Ул... Әле алай гына да түгел, Миләүшә Әмировна Томиндарова сезне чагыштырган. Ул искиткеч бит шул хәлек. Шул шул. Әйе, но мин фальцет белән җырламыйм, чөнки ул минем теге мин аны мин аның белән кулланмыйм. И куллан Ә кулланган очракта ничек була Алмаз? Менә алып карагыз әле менә бу фальцет. Ну, ан, ансын җайлы ул, аны тип Менә шулай теге. Ә фальцет белән җырламаган очракта ничек аласыз? Уже теге тавыш бит инде. Фальцет ул теге связкалар э, бер-берсенә Тиеп кенә киткән кебек була, әйме? Тими, ул вообще менә, әй, тими былай гына, расслабленный больше. Ә уже тавыш связкалар бергә и шулай. Ә фальцет белән җырлаганда э, зыян килмиме тавышка? Ну, аның белән җырла, җырлый белсәң, килми. Килми, әйме? Син бит инде профессионал килеш җырлыйсың. Шуңа Бөтен нечкәлекләрен белеп җырласаң дисеңме? Миләүшә Әмировна искә алып киттек. Сез бирегә килгәч бит аның хорында иҗади тормышыгызны, юлыгызны монда Казанда башлап җибәргән дип әйтсәк тә була, шулай бит? Иң беренче шушында анарда. Иң, әйе, дөрес, Миләүшә ханым, Миләүшә Әмировна бик күп әйбер бирде инде миңа, ничек мәктәп дип әйтергә була инде. Икенче мәктәбем хор. Һәм инде беренче килгәндә үк Әлфия Авзалова конкурсында катнаштым һәм инде анда беренче урынга лаек булдым һәм инде икенче бәйгесендә уже гран-прига лаек булдым. Беренче килгәндә менә кайда бармы белергә белмисең бит инде. Шуңа кыенрак теге нәрсә эшләргә, кайда барырга. Миңа Зөлфия ханым менә теге Миләүшә Әмировнага бар диде инде. Әһә. Бу Зөлфия ханым инде безнең Әлфия Авзалованың кызы турында сүз бара, шулай бит? Әйе. Зөлфия ханым менә барып кара. Мин бардым да, анда Ах ты душечка дигән рус халык җырын җырлап күрсәттем дә, ул теге шаккатты. Әйе, шаккатты инде. Ого, ого, документы принеси дип әйтте инде, мин сразу теге эшкә урнаштым. Әйе, бу зур уңыш дип әйтсәк тә була, шулай бит? Әйе, беренче килүдә, беренче үзеңне күрсәтүдә шундый мәртәбәле, абруйлы хорга эшкә алыну. Ә менә хорда җырлау үзегезгә менә ничек булды ул вакытта? Чөнки күп кенә кеше бит инде сольный карьера турында, аерым җырлау турында хыяллана. Ә монда күпмедер дәрәҗәдә кеше тавышларына ничектер бергә хор тавышына ничектер яңгыр, аерым яңгырамый дип әйтергә кирәк инде. Ничек әйтергә? Ул бик яхшы булды, чөнки хор бит инде ул тыңлый Тыңлыйсың син аны, бөтен кешеләрне, кем анда җырлый бит инде, син аны ишетәсең, синең колакка бик зур үсеш. Тыңлый белергә кирәк, и чөнки ул опыт зур бирелә, син җырчы яктан да, музык, музыка яктан да, чөнки хәзер мин сольфеджио ноталарын алсам, мин аны җырлый алам. Ә мин хорга килмәгәндә еще анда нәрсә анда нинди ноталар дип карап теге кыен җырлавы теге фортепианога гына, ә болай хәзер мин уже теге күрәм и уже ишетәм үземнең башымда теге ноталарны, ул сольфеджирование дип атала инде. Авыр фән ул. Әйе, авыр фән. Мин аны һаман да теге әзрәк кенә беләм. Но миңа опыт бирде инде менә хор. Ә менә югары белемегез, консерваториягә бит ничектер сез дәвам итергә уйламагансыз безгә килеп? Уйлад, мин укыдым бит әзрәк. Әйе. Ике курста ташладым, чөнки ничек әйтергә, уку белән эш һәм инде минем балалар да бар, шуңа күрә авыррак булды. Авыррак булды. И анда бит инде укырга кирәк. Шул, шул гына. Бу сезгә комачауламый, югары белемегез булмау? Бу комачауламый, чөнки мин җырлый беләм. Ул иң төп, иң төп безнең бит инде һөнәр. Әйдәгез, улай булгач, Алмаз, берәр нәрсә җырлап күрсәтик инде. Халык җырларын микән? Әйдәгез, рәхим итегез. Шәмдәләрдә генә утлар яна, Гөлҗамал. Җиткән кызлар киндер җеп. Эзлиләр Энҗе мәрҗән кызларның Кул бавы Авыр җан сөйгәннәрнең булмавы. Эх, шул хәлеге моңлы җыр булды бу. Бу безнең борынгы татар җырыбыз, Гөлҗамал. Әйе. Ә менә башкорт моңы белән татар моңы чагыштырганда үзегез аермалар таба аласызмы, юкмы? Э, табып була инде, чөнки э, башкорт халык җырларын бик э, ничек әйт, озын сузыла торган җырлар. Менә татар халык җырларында бит инде Әллүки бар, Гөлҗамал, бик сирәк җырлана. Нык сузылган җырлар бик сирәк. Ә башкорт халык җырларында Буранбай, Эскадрон, Хисам, бөтен халык җырлары бик авыр җырлана, и анда диапазоннары бик зур. Шуңа күрә мине Джон Ахметович гел өйрәтте инде башкорт халык җырларын җырлатып. Мин уже 18 елда килгәндә Эскадрон җырладым. Монда Фердинанд абый Салахов килгәндә теге шаккатты инде. Мин 28 яшьтә генә җырлый алдым бу җырны дип миңа теге интервьюсында даже газет белән тоттырып менә кара дигән була. Мин синең турында әзрәк яздым әле дигән. Ди. Әйе. Әйе, сезнең бит репертуарда чыннан да татар халык җырлары белән бергә башкорт җырлары да бар. Әз генә ишеттерә алмассыз микән, Алмаз? Унар гына йомлак аюнак Алдыр егет өяр кашына. Ой, бик матур, субханалла, Әзрәк субханалла. җырлап күрсәттем инде. Ага, чөнки башкорт җырларын җырлар өчен дип укыган идем, миме, берничә көн әзерлек алып барырга кирәк дигән. Кайбер җырлар өчен. Кайбер җырлар Ана өчен. Буранбай дигән җыр бик авыр җыр. Ул ике ярым октавалы җыр, ул бик минем запись бар инде, но Ага. кирәк булса кемгә Карагыз э, диегез, э, әйе. тыңла, тыңлагыз, карагыз. Алма, сез бит әле үзегез дә җырлар иҗат итәсез. Менә бу талант кайвакыт уянды үзегездә? Э, ничә әйтергә, минем дус егет бик күп җырлар яза инде һәм миңа бик күп э, җырлар язды Башкортстанда. Мин аның белән күп җырлар тәкъдим иттем инде. Альбом Сәяхәт дигән альбом инде бездә чыкты. Ул башкорт телендә генә. Һәм инде татар җыр, татарча инде кайберләре бар. Һәм инде шуңа шул дус егет белән күп эшләп, бергә колледжда укып, мин аныңа карап, ничек яза ул. И бервакыт үзем дә аның белән сынап карарга булдыгыз, да, сынап карарга түгел инде, ул бер музыка язды инде, мин өстенә теге утырдым да, теге җырлап утырам бит инде, хоп, килеп чыкты да китте ул. Теге сүзләр табып алдым да, монда Актаныш кызы Альбина Газизова дигән бер теге шагыйрә шагыйрә җыр карыйм теге сүзләр бик матур синең шәүләң дигән шуңа карап теге мелодиясе дә хоп килеп чыкты да китте и шул җыр шуннан китте и ул тиз генә язылды тиз генә барып студиягә яздырдык ага ә бүгенге көндә ничә җырыгыз бар үзегезнеке Бер генә җырым чыкты менә шул. Әле шушы гына, әйе. Болай планда күп инде җырлар. Аны бит инде эшләргә хәзер бит инде бик кыенрак, чөнки ул аранжировка дигән әйбер кирәк һәм инде студиягә барып. Матди яктан дисезме? Әйе, әйе. Шул, шул гына яктан. Ә болай җырлар яз бер 4-5 җыр яздым инде. Үз сәгатен, үз вакытын көтә булып чыга инде бу сезнең җырларыгыз, шулай бит? Шул сүзләрен дә үзем менә яза башладым, үзе әллә ничек килеп чыга. Менә белмим, кай яктан, кайдан икән ул. Димәк, сез һәр яктан да талантлы шәхес булып чыгасыз. Инде шәхси тормышыгызга күчик. Э, биргә килеп дуслар таба алдыгызмы үзегезгә? Дуслар күп инде ул, эстрадада дисезме? Әйе, гомумән алганда тормышыгызда. Әйе инде, бик күп артистлар бит инде алар бөтенесе. Артистлар арасында күбрәк булып чыга. Ну, ансы да артистлар арасында без бит инде бергә катышабыз, бергә җырлыйбыз, бергә мероприятиеләргә йөрибез. Шуңа без как алар белән азна саен күрешәбез, шуңа бик күп дуслар инде табылышты. Болай да дуслар күп инде, менә хорда бик күп дусларым. Барсы да дус дип әйтергә була. Әйе, ул сезнең искиткеч шундый бер э, гаилә кебек ул сезнең э, хор, шулай бит? Әйе, бик Миләүшә Мировна рәхмәт инде, чөнки ул бик үстерде мине һәм инде менә коллектив бик әйбәт дип әйтергә була. Ә, тормыш иптәшегезне сез туган ягыз Башкортстаннан алып килгәнсез. Әйе, ансы, әйе, э, Зиматрай авылыннан, Зилаир районыннан Сәлимә, шул бергә укыдык, колледж искусств тәмамладык һәм инде менә ике бала бар, монда торабыз инде гаилә белән. Ә менә киләчәгегезне, Алмаз, ничек күрәсез сез? Зур шундый менә э, сезнең Әллүкинең башкарасыз бит инде Әллүкине. Аны инде ишетмәгән, белмәгән кеше юктыр инде бездә. Әйе, сезгә тиңләр юк дип саныйбыз без, шулай бит. Искиткеч матур итеп башкарасыз сез аны. Авыр җырлардан дип әйттегез. Әйе, әйе. Әйе, ә менә килә зур йолдыз булырга хыялланасызмы? Менә гомумән алганда репертуарыгызны эшләргәме, ничекме, башка чит төбәкләргә чыгаргамы? Менә ничек күз алдыйсыз киләчәгегезне? Яңа җырлар тәкъдим итәргә инде тыңлаучыларга. Мин бит инде нәрсә, артист кешегә нәрсә, тамаша тыңласын инде, шул гына кирәк. Тамашачысы булсын. Тамашачысы булсын һәм инде җырлары, җырларны тыңласыннар. Шул Алла бирсә инде менә көзге айда, көзге айларында беренче сольный концерт эшләргә уйлыйсыз, әйе? Уйлыйм һәм инде менә филармония Тукайда солист булып эшлим. Һәм инде шунда ук куярга тырышабыз инде, куярга тырышырбыз дип. Ярый, ярый, әйе, хыялларыгыз тормышка ашсын алай булгач. Көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Сез бит әле бездә тәүге тапкыр гына, беренче тапкыр килдегез, шулай бит, танышу сезнең белән искиткеч Кызык булды. Без сезнең белән э, төрле чараларда еш очрашабыз. Сезне сокланып тыңлыйбыз. Бар тик уңышлар гына телибез сезгә. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Һәм инде очрашып торырга язсын, шулай бит? Алла бирса. Бүгенгә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.